Исәнмез, кадерле укучыларым. Бүгенге дәрес кушылмалар составында еш очрый торган элементка багышлана. Аның кемнең кулында булуына карап, ул яхшы да, начар да булырга мөмкин. Мин хәзер сезгә җөмләләрне укыйм. Сез шушы җөмлә буенча нинди элемент турында сүз барганлыгы турында белергә тиеш буласыз. Бу элементтан барка килгән гади матдә саргылт яшел төстә, кискен, тончыктыргыч исле. Ул һавадан 2,5 тапкырга авыррак. Краннан ага торган судан бераз гына аның исе килеп тора. Аш пешергәндә без нинди тоз салабыз? Ашказанда нинди кислота? Укучылар, нинди элемент турында сүз барган аңладыгызмы? Әйе, бу хлор турында. Димәк, безнең бүгенге дәресебез хлор. Хлорның үзекләре һәм аны куллану турында булачак. Дәрестә без сезнең белән хлорның барлык үзекләрен һәм куллануын өйрәнәчәкбез. Хлорның атом төзелеше. Хлор 3-нче период 7-нче төркем тип төркемчәдә урнашкан. Электрон конфигурациясе һәм электроннарның орбитальләрдә урнашуы. Хлорның тәртип номеры 17, шуңа күрә без куябыз 17. Электрон конфигурациясе 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p5. Электроннарның энергетик дәрәҗәдә урнашуы схемасы. Беренче катламда 2 электрон, икенче катламда 8, өченче катламда 7 электрон. Хлорга нинди оксидлашу дәрәҗәләр хассың? Аның оксидлашу дәрәҗәсе +7, +5, +3, +1, 0 һәм -1. +7 булган вакытта аңа туры килүче оксид хлор 2O7. Аңа туры килүче кислота H-хлор O4, перхлорат кислотасы. Мәсәлән, мисал алабыз төз калий хлораты. +5 оксиды хлор 2O5. Табигатьтә анда оксид юк. Кислота туры килүче кислота H-хлор OH. Кислотаның исеме хлорат кислотасы. Мәсәлән, алабыз тузга мисал калий хлораты. +3 хлор 2O3. Табигатьтә андый оксид юк. Аңа туры килүче кислота H-хлор O2. Кислотаның исеме хлорид кислотасы. Калий хлор O2. +1 белән без алабыз хлор 2O. Аңа туры килә гипохлорид кислотасы H-хлор O. 0 булган вакытта ул безнең хлор 2 гади матдә. -1 белән H-хлор хлорид кислотасы. +7 максималь оксидлашу дәрәҗәсе, бары тик оксидлаштыргыч кына булып тора. -1 минималь оксидлашу дәрәҗәсе, бары тик кайтаргыч. Уртада булган оксидлашу дәрәҗәләрендә оксидлаштыргыч та, кайтаргыч та була ала. Хлор 2 молекуласында ковалент неполяр бәйләнеш, молекуляр кристаллик челтәр. Хлорның физик үзекләре белән танышып бетәбез. Агрегат халәте газ, төсе саргылт яшел, исе зәһәр тончыктыргыч, тыгызлыгы 3,214 грамм литрга тигез. Суда яхшы эри. Кайнау температурасы -34 градус, эретелү температурасы -110 градуска тигез була. Хлорны нинди юл белән табарга мөмкин? Хлорны сәнәгатьтә электролиз юлы белән табалар. Натрий хлориды каты халәттә эретелмәсенең дә электролиз эшләргә була һәм эремәнең дә электролиз эшләргә була. Эретелмә электролиз алган вакытта 2 натрий хлор килеп чыга 2 натрий плюс хлор 2. Эремә электролизы алган вакытта 2 натрий хлор плюс 2H2O килеп чыга хлор 2 плюс 2 натрий OH плюс H2. Димәк, 2 реакция үткәргән вакытта да эремәдә дә, эретелмәдә дә хлор 2 аерылып чыга. Лабораториядә ничек табалар? Куертылган хлорид кислотасына марганец 4 оксиды кушып табалар. 4 H-хлор плюс марганец O2 килеп чыга марганец хлор 2 плюс хлор 2 плюс 2H2O. Шулай хлорид кислотасына калий перманганаты да кушып табырга була. 16 H-хлор плюс 2 калий марганец O4 килеп чыга 5 хлор 2 плюс 2 калий хлор плюс 2 марганец хлор 2 плюс 8 H2O. Хлорның химик үзекләре белән танышыйк. Гади матдәләр белән реагирлаша. Хлор металлар белән реакциягә керә һәм тоз барлыкка китерә. H-хлор 2 плюс 2 сермә килеп чыга 2 сермә хлор 3. Гадәти температурада реагирлашалар. Әмма хлор тимер белән җылытканда гына реакциягә керә. H-хлор 2 плюс 2 феррум тигез була 2 феррум хлор 3. Натрий белән дә реакциягә керә. Хлор 2 плюс 2 натрий килеп чыга 2 натрий хлор. Ни металлар белән реакциягә керә. 5 хлор 2 плюс 2P килеп чыга 2P хлор 5. Күкер белән дә реакциягә керә. Хлор 2 плюс күкер килеп чыга S хлор 2. Хлор 2 плюс водород килеп чыга 2H хлор, җылытканда яктыртканда реакциягә керә. Хлор 2 шулай фтор белән дә реакциягә керергә мөмкин. Хлор 2 плюс фтор 2 килеп чыга 2 хлор фтор. Катлаулы матдәләр белән. Металл галогениды плюс галоген килеп чыга яңа металл галогениды плюс галоген.
Хлор бромны һәм йодны тозлардан һәм кислоталарынан этеп чыгара ала. Хлор 2 плюс 2H бром килеп чыга бром 2 плюс 2H хлор. Хлор 2 плюс 2 натрий йод килеп чыга йод 2 плюс 2 натрий хлор. Хлор суда һәм селтеләрдә эри. Хлорның диспропорционерлашу реакциясе бара. Хлор 2 плюс H2O килеп чыга H хлор плюс H хлор O. Гипохлорид кислотасы көчле оксидлаштыргыч. Ул бик җиңел таркала. H хлор O тигез була H хлор плюс O. Барлыкка килгән кислород бик көчле оксидлаштыргыч үзлегенә ия. Хлор селтеләр белән реакция керә. Температурага карата төрле продуктлар барлыкка килергә мөмкин. Селтеләр белән реакция кергән вакытта хлорид, гипохлорид кислоталарының тозлары барлыкка килә. Хлор 2 плюс 2 натрий OH килеп чыга натрий хлор плюс натрий хлор O плюс H2O. Бу реакция бара салкын температурада. Әгәр дә температураны җылытсак, бу вакытта барлыкка килә безнең H хлор 2 плюс 6 натрий OH килеп чыга 5 натрий хлор плюс натрий хлор OH плюс H2O. Демәк, укучылар, исегездә калдырыгыз. Салкын температурада гипохлорид тозы барлыкка килә, җылы температурада хлорат тозы барлыкка килә. Хлор тоз барлыкка китермәүче оксид углерод 2 оксиды белән реагирлашып, агылы газ фосген барлыкка китерә. Элек аны сугыш вакытында кулланганнар. Хлор 2 плюс CO килеп чыга CO хлор 2. Хлорны кайларда кулланабыз? Эчә торган суны зарарсызландыру өчен, дарулар ясаган вакытта, каучук, пластмассалар ясаган вакытта, тукымак һәм кәгазьне агарту өчен, боягыч матдәләр ясаган вакытта, хлорид кислотасын синтезлаганда, синтетик сүзләр ясаганда һәм башкаларда кулланыла. Кадерле укучыларым, бүген дәрестә без сезнең белән хлорның үзәкләре һәм аны куллану буенча танышып үттек. Бүгенге дәрес сезгә киләчәктә ярдәм итәр дип ышанып каласы килә. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.